Мин Кушка районы Иске Җүрәй авылында Ашрапова Мәрьям Миннебай кызы. Сугыш башланды. Без 11 яшьләрендә генә идек ул вакытны. Тора идек әтием, әнием, апам, абыебыз бар иде. Ул сугышка алынды, укыта иде. Аннан сугыш вакытында анда штабта эшләде, секретарь булып. Әти-әнигә булышалар иде. Без авырлык күрдек инде ул вакытны. Ну, абый ярдәмендә әти-әнигә дә помощь булды, акча җибәреп тора иде. Военкоматтан паёклар бирәләр иде. Ә әти-әни колхозда эшләде. Язгы көннәрне бакчалар чәчәләр иде. Ул вакытны авыр иде инде. Сабан атлар урынына сабанга җигелеп, тугыз кеше тартып, шул авырлыклар булды ул вакытны. Ул вакыттагы булган авырлыкларны сөйләп бетерергә юк инде. Яшьләр күрмәсеннәр, сугыш булмасын. Без күргәнне яшьләр күрмәсен.